Bismillahirrahmanirrahim. Rahmeti hem merhameti bizlerge şiksiz derecede keng bulgan Allah ismi bilen ihtibarıgızga büyük İslam taqlimatına bağışlangan dini, milli, ijtimai tapşırığımızın bugünkü çıkarılışını sizlerge takdim etemiz. Assalamu alaikum aziz imandaşlar. Biz sizni Balqaş programmasında yeniden selamlayız. Bugün sizlerge Alıq halkımızın avuz jevherlerinde yışkına etilgen hem jırlarga koşulup jırlangan. Biz bir vakit jingilmedik, jingilme bizde indi deyip jırlangan jırlarına tayanıp büyük jingu beyraminde 9. mayda İhlas Mektebimizin huzurunda, anın sahnasında Başkistan Respublikası Ufa merkezimiz 64. Tatar Gimnaziyasının huzurunda uyuşturulgan Balalar Tiyatrının çıkışını takdim etemiz. Ol şöhretli dramaturg Tufan Minnullin'nin İptaş Komandir deyip isimlengen sahnalaştırılgan eseridir. Hazır sizden ihtibarınızga Ufa merkezimiz 64. Tatar Gimnaziyasının tiyatr studiyası Tatarstan'ın hem Başkırstan'ın at kazangan artisti, rejissör Simvol Agidilski tarafından sahnalaştırılgan eser takdim eder. Көп жіберем бітмен сені бізге ондай врачтар керек ме? Мен бе жүре түгіл. Абай, ипташ командир, сенен башқа сыққан фашист бар. Жіберіңіз, әнеге етем. Башқыма жіберма. Ипташ командир. 1942 yılının 3. avgustunda düşman kaçtı. Mene taşılar. Мұнысын тұттық, сенің башқа уыл соқты. Тұттық деген бұла. Мен жүгірмедім де. Тәшлер. Мен сізге рахмет айтам. Сенік менен башқа соқтым. Әлі шынатта соқтың ма? Яңышылап кеткендер. Sen tege faşist buldum degişte. Mıltık bilen soğurga yaramı deyip nişe tapkır ayttık. Mıltık bilen soğukbiler, mıltık bilen atalar, bildin mi? Yanlışlık dedim mi? Nişetik, iptaş komandir. İşer tapkır mınkaya şırtır. Gel kirek. Malaylar, kızlar, kirek mi şırtmagız? Kirek mi? Yalgış tepik. İptaş Vraş, komandirini öğretmem. İkinci tapkır sokmuyorsun mu? Yok.
Bu yılga құтқарабыз, икенче эләксәң. Мен икенче тапкыр фашист булмыйм. Кем буласың? Безнекеләр булам. Үзләре хәйләләр безнекеләр була да гел җиңәләр. Әллә фаш башым белән безне җиңәр идеңме? Акылың алтын икән. Минем кебек булгач безнекеләр булырсың. Мә, мылтыкларны алып солдатларга өләш. Бераз ял иткәч, инеш тавын алыр өчен сугыш башлыйбыз. Мин бармыйм. Маңгайыңа чирттерәсең киләме? Мин беләмим дә, үзегез уйнагыз. Уйнамасаң, кирәң бер тиен, бар кайтып кил. Гөлүзләре. Мирна. Иптәшләр, дошман җиңелде. Инеш тавында алсак, менә дигән. Нурия белән Исламияга фашисты эләктергән өчен медаль бирәм. Хәзер ял итегез. Салих, мин кайттым әле. Сугыштан кайтып китеп йөрмиләр. Ашыйсым килә. Шула, әйтерсең инде эти пешереп көтеп торалар. Исламия, бир шуңа бурыч биршә. Әзгенә калды. Тагын күрербез. Вәт арсым килә дип җылый даш, әйтерсең дусты. Дәшмә, Исламия, бөтенебезгә дә белә. Хәзер. Күрдем дә сезгә күрсәтергә килдем. Карамалы өчен. Ни өчен биргәннәр? Мин дә карыйм әле. Буй күрмәгез. Мин дә топ карыйм әле бәгез. Нәрсен сөндерер бугай? Кызганган була. Әтисенең медаль белән мактана. Мактансасың, синең әтең алып кайтмаган бит. Минем әтемне орден карточкада күрдем. Тагып карыйсың киләме, Салих? Кирәкми. Ник, Салих? Энәсе сына дидем. Сынмый. Та. Килешә. Ярар. Әйдәгез. Немецлар көтә арып үткәннәрдер. Син нигә мылтыңны алып килмәдең? Мин дә бармыни. Синең өчен кем сугыша? Син бит әтең кебек яраланмагансың. Иптәш командир! Кемдер килә? Сез агачлардан качып торыгыз. Кулларга таш алыгыз. Әгәр ул булса башык тотыр. Кая барасың? Өлкән кеше белән очрашканда исәнләшәләр. Аннан сез дип дәшәләр. Мәктәптә өйрәтмиләрме? Исәнмесез? Сез кем? Кая барасыз? Ә син үзең кем? Башта син әйт. Башта сез әйтегез дияргә кирәк. Әйтсәң, әйтим инде алайса. Минем фамилиям Сабирова. Исемем Рәшидә. Әтиемнең исеме Хәбир булган. Җиттеме? Җитмәде. Нишләп йөрисең монда? Менә сезнең авылга киләм. Сезнең авылны? Мавалар сезнең авылда ничек яшиләр? Шуны белергә киләм. Аннары ана басуларыгызны карадым. Безнең басуда сезнең ни эшегез бар? Бар, шуны кәем. Ә менә синең эшең юк икәнеңне күрәм. Каян беләсең? Басуда эше булган кеше
тупрак өстендә басуда булырга тиеш. Сен пионермы? Әйтмим, шым белә, әллә син шпиондыр. Шпион булсаң нишләтәсең инде? Күлмә, качып котыла алмассың, без монда күп. Абау, куркыныч икән. Абый кач! Салих кач! Әллә син командирмы? Әллә штаб янынан килеп чыкканмы? Солдатларны чакыр, иптәш командир. Җыйналып сөйләшеп алып. Акылың алтын икән. Атуса мине кулга алыгыз. Малайлар! Салих! Иптәш командир! Иптәш командир, Салих. Ярым качып котылгансың, электрик алган булса беткән идең. Вот бит я танымый да торам, Сабирова дигәч кенә таныдым. Аңа Алексей. Нишләтмәс, ул бит районның комсомол секретаре, белдеңме? Мин беләм, усал түгел ул. Аны беренче шпион дип кем әйтте? Беренче тапкыр кичкенәрәк җәза бирик. Маңгайына 2 тапкыр чиртергә. Чиртимме, иптәш командир? Юк, Фәридә чирт. Авыртмады да. Малайлар, кызлар, нәрсә бу? Иптәш командир Салих, сине һәм иптәшләрне уявы. Улым миңа ошады. Сугыш вакытында уяулык бик кирәк. Минем аңламча, сез сугыш уены уйныйсызга ышанам. Сез фашларны тукмыйсыздыр. Ләкин бүгенге көндә бу әз. Чөнки ул уен гына. Сез пионерлар буларак фронтка чынлап ярдәм итәргә тиешсез. Ничекме хәзер урак өсте ашлыкны тиз генә җыеп алып, фронтка дошманны тукмаучы әтиләргә тапшырырга кирәк. Һәрбер төп ашлык фашистка пуля. Җирдә калган һәр башыкта ничә бер ашлык икән сез беләсезме? Фашларга үлем! Фашистларга үлем! Сез киләсезме, юкмы? Безнекеләр булдык яшьтән, һәммә мактанасыз. Ушканмында, исна биреңнәр. Кагаз нәшер. Бар малайларны монда алып кил. Әллә уйнамыйбызмы? Сөйләшәбез. Фашлар белән сөйләшергә ярамый. Алар бит. Дәшмә. Бар алып кил, бар. Малайлар, кызлар, таралышыгыз. Тулмый. Әллә төбе юкмы? 4 көн утырас бит инде, 4 көн. Эшләвеңне бел. Команда бирмә, ярыймы? Үзең эшлә. Ушыма кылчып кадал бетте. Менә дигән уенны да бетерделәр. Хәзер баша куып җөр. Бигенде. Теләмәсәң, кайтып кит. Китәм монда, әллә куркаммы? Иптәш командир кирәгеңне бир. Иптәш командир дигән була. Тип кенә карасын. Әнигә әйтәм мин аны. Сиңа яхшымы да утырасың рәхәтләнеп. Абыйның сөйгән кызы булгач. Нәрсә? Әле син шулаймы? Ник суктың? Җибәр! Эй, нишисез? Ни булды? Мин синең сөйгән кызың түгел. Мин сезнең белән уйнамыйм. Син иптәш командирдән түгел.
Кел мында. Кел. Кел деймін. Сен шулаймын. Кел деймін. Нишләдің? Бір нишламан. Кел. Қинам деген тырнағым білән әшеттім деген. Қайнамайым. Честный пионерский деген. Қайнамайым дедім бет енді. Ну қинасаң, екінші сөзіне өлгенде де ашанмын. Фәридені сен қайнадың ма? Өзі башлады. Не үшін? Дұрысын гына сөйлеме. Бұлай әйеме? Мен рахатланып бошақ отырайдым, әйеме? Шунdan мені түртіп йықты. Тик тұрғаннан ма? Тик тұрғаннан шол аяқымды ауырттырды. Ялғанлысың бе? Ышанмасам мені аяққа қара. Дұрысың ғана сөйлем деп сен мені неше тапқыр сөз берді? Ой Алла, міне шанмын, мен түгіл, меңа Дамир айтты, сенің абиен білен Фәриде яратышыла деді. Неше? Қоян білем, меңа Дамир айтты. Біласың сен нешеті? Қаты сұқмақ, пікіріні шығарсан жауап берісін. Бар қайтып кет, бүгіннен башлап сен біздің бір ойнамысың. Орыш башағы о бітірі ойын енді бек. Бар кет. Әмен нешләгәнегезне колхоз председателіне айтам, қоя қошып атқанығызны көрсетем. Әйтіп қара. Нешләтәсің? Енем деп тұрмам, шатлық жағын шәтіге табырбыз. Мен деген оқушы шарышыны мәнеге айтам. Бар, ілекле. Әмен ілекләмін де үйге әлі қайтмын. Мен еске өрт ауылына жиле башаға барам. Екінші келіп көрінесі болма. Бар кет. Салих, таптым. Қайын олдың? Өзіміздің күна таптасын, үйден шелдерді. Ташкымаден, бұл деп ташкымаден. Білекер таны алып кіріп таусына шүріп қойдым. Мұнда алып кіріп, бұлмады, сыймай. Ерен, малайлар желі бітсін де ұсақламын құзғалыр. Малайлар, таушамаз, ешітмәсіндер. Уағыз келелі. Тымнем, ипташ командир. Сен бар разведкаға бригадир Әмина апа келіп көрінсе жол келер. Малайлар! Қызлар! Міне, яртып бұттанда кем түгел. Қойрыда шул хатны жиді. Жия білсаң жиылау. Үндір табағында ерген білдім да, қараушы көрмәгенде тұқтырдым да сыздым. Демек ұрлады. Бір кім көрмәді? Кім көшті сен ұрларға? Бұл бет меңа түгілі шыл ұларыш. Бұл да фронтқа тігісі де фронтқа баша ол бақы тұздырғаншы. Біз нәрсені сөйләшкен едік. Ындыра қойтқан ашлық бұлай да кете о. Қырда қалған башақты жеу біздің бұрыш, біләсің ме? Олай бет ұзақ бет Салих. Дәшмә, мен сен Салих түгел. Ипташ командир. Сенің көбіклерге ипташ командир да түгел. Малайлар, қызлар, нишләтәбі? Суд ясарға! Суд ясарға! Суд ясарға! Қара, айтырсың мен. Дәшмә, ғайбыңны танисың ма? Салих мен. Дәшмә, танисың ма? Мен білмәдім. Білдің, приказ бергенде сен де бар едің. Малайлар, қызлар, Дамир приказды бұзғышы нендей жаза береге? Дамир өзі ұрлаған ашы ындыр табағына илтіп берсін дейм. Мен ондай адам бармайым қорқам. Уақытында көріпмәдің ма? Дамир өзі ындыр табағына арышты илтті де, қараушыдан ғафу үтіне. Кімнер шулай шәсін деп оларын көтерігіз. Ал деймін. Ал. Ерен, әйдіңіз, қапшықларını арбайына алып барыңыз. Самия, күсет арбаны. Жылық, құлақ, меш астында құтқан құлақ. Өзім біздікілер болып тұрған бұласың. Сен неге шешістен тұрттың? Сен неге тұртып ұқтың? Сен неге ұртадың? Сен неге? Мен бет юрегіне яры бақытын абай келіп шықты. Қара, қай кеткенесің бұлар? Не келді? Абай, мына Фәриданы алып келдім. Ғафу етті ме Фәрида? Әйе. Бармыр біздің білен бармысың. Бар, әненің іштен қайтуына ошаға пішіріп қой. Сенің үшін мен сенің орына барам. Мен де. Менен алда барма, Кәрім.
Хөрмәтле телевизор караучылар, 64-нче гимназия укучылары куйган, сәхнәгә куйган әсәр сезнең дә күңелегезгә хуш килгәндер дип ышанабыз. Әнә шулай безнең Ихлас мәчетебез рухи, дини үзәк кенә түгел, ул шундый әдәби, мәдәни үзәктә. Хөрмәтле тамашачылар, хәбәрегез булсын ки, Уфа баш калабызның иң өлкән кешесе 96 яшьлек Асхат абзыебыз Мингазетдинов. Ул мәхәлләбезнең асас корылышына фатихасын бирүче, еллар дәвамында юлыбызны яктыртучы ветеран Асхат абзыебыз Мингазетдинов бу спектакль барган вакытта шушы балаларга үзенең мәгънәви бүләкләрен, китапларын бирде һәм аларга бәхетле сәгадәтләре хакына, киләчәкләре хакына дугалар укыды һәм әйтте: "Эй балалар, бу иҗтиһадыгыз, бу самимиятыгыз белән газапларыбыз бетәчәк, җәфаларыбыз китәчәк, бәхетле киләчәк безнеке булачак", дип насихат итте. Газиз ва газамәтле әһле ислам җәмәгатебез, бу сабыйларга һәм сезләргә бүген кагылсынла фәрештәнең ефәк канаты. Асхат абзыебыз тагы да бер сүз әйтергә уйлый, ахрысы. Шулай, Асхат абый? Hürmetli dostlarım, dürüstçe aytganda siz tamamen rastroyet ettim. Vatan soğuşu turunda bir kup kitaplar yazılan, bir kup kinolar yazılan, bir kup spektaküller. Sizin balar spektakülünü koragaç, men birinci orun veririm olarga. İnşallah mektebin tarihine girer, bizim tarihimize girer, şunday spektakl. Dur rahmet. Bulsa en zor premiyi veririm. Komandir kirip çıksa, şişkilerini topşırırım. Şab komandir, söz dayı. Dayı. Komandir. Komandirga. Kayıt muhterem cemaat, biz sizin bilen bugün işkitmiş, tamaşa paradık, dulkullandırgıç tamaşa, büyük söz ustası Tufan Mingullin'in eserini karadık. Hazır indi bizning karşımızda bugün heroylar, suretlengen heroylarının prototiplari, köpleri, mugayim, isen bulsalar, 80 yaşlar tiresindedir. Tarih şulay öte, emme tarihinin şuşlay sahnelerde yoğartılığı, bizge hatire bulup kelip jettiği özü bir kuvanış. Biz 84-nji mektep bilen Minali İhlas Meçhitinin kuzugunda tutan, her vakitte da hizmetteşlikte bulduk. Hem olar Rusiyanın en yaxşı mektebi degen isim algaç, olar turunda İhlas Şerif jurnalında matur makale basıldı, fotoları bilen. Endi bugünkü günde men olarni kutlarga dileyim. Sahip Cemal Volжская ismindagi Sahip Cemal uyuşması isminden. Çünkü bu cihetten de bizning umtuluşlarımız ortak bulup çıktı. Sahip Cemal Volжская 19 yaşlık geliş kelip Ufaga 1912 yılda profesyonelni hüneri tiyatrını açıp jibergeç. Endi bugün balalar onun onukları gibi sahnede tamaşa bizge görsettiler. Hem onların yetekçilerine Simbol Agidilskiga, Liniz Agidilskiga isimleri de onların içi yoraşıp durabildiler. Sahip Cemal Volжская, İdilskiga bulup çıkabildiler. Bunlar Agidilskigalar, onlarga da tiren rahmetlerimizni bildiremiz.
Уңышларыгыз дәвам итсен, иҗат уңышлары сезгә. Рәхмәт. Әйе, азизларым, ниһаят безнең очрашуларыбыз соңгы минутларына да якынлаша. Ләкин әйтәләр бит, сүзнең бөйеге, бөекләребезнең сүзе. Тагы да булай диләр, ни булмас шагыйр җанында диләр. Каршыбызда шагыйрьләребез Наил җәнаплары Хакимов, рәхим итегез, әйтегез әле. Hürmetli tamaşaçılar, Suğuş çırındağı Bolalar isiminden bugünkü 2000-nji yılgı bolalarga koynar selam. Benim hatırımda Suğuştan soň Yaş Gvardiya degan kitapqa Күренеш шулай итеп үткәргән идек. Шушындый авыл сәхнәсендә онда Олег Кошевой, әгәр укыган булсагыз, Ульяна Громова, Радик Юркин һәм башкалар фашист балаларда булды, фашист булып уйнаган балаларда. Менә бу күренеш сезнең куючыларыгыз, бу спектакльне куючыларыгызга зур рәхмәт. Үзегез дә бик тә матур итеп уйнадыгыз, оста булды, матур булды. Шуңа күрә сезгә зур уңышлар телибез. 2100 yıllarda da siz benim kebek basıp kilesi buğun bağlarına okul verirsiniz deyip uylayım. Min mene 4 kine yollu kuplet bilen tamamlatışımın özümün sözümünü ot ortından şopma yigit, şop sen otını yigit. Boşkalarını жеңіп, қора өзіңді жеңіп. Ғазиз, хөрмәтле тамашачылар, Россияның ішкі эшләр юридик мәктәбенең таләбәләре, студентларына да җаныбыз, йөрәгебез белән шакырган сайын шулар ыша куна киләләр дә җитәләр мәчетебезгә. Яшасын булдыклы һәм бик алух истигъдатлы халкыбызның уллары һәм кызлары дип дугалар кылмактамын. Менә шулай шушы илаһи низамда яшик әле бер булып, тере булып, эре булып, гамәлдә һәм фикердә бер булыйк, туганнар. Исән, имен яшәгез, безгә килегез, bizden ayrılmağız. Birgeleşip kiliniz. Kabat kiliniz. Hem de kişkine bir rivayet. Birbirimizge barışu, görüşü, bulaklaşu, söyleşu, gürleşüden de faydalı hem kişi ömür için bereketli, mağanalı nerseler yoktur. Bir vakit bir tuğanı ikinci tuğanının iğne kunakka barmay başlagan. Hem onun abzisi tuğanının iğne barıp kirse, ol peştegi yanıp turgan utunlarga korab otura iken. Hem abisi kilgen de peştegi bir utunu alıp şitke koygan. Birazdan soň bu şitke koygan utun süngen, tütünlenip pıskıp kına yatkan. Şundan soň ol süngen utununu yağıdan türlep yangan, utun üstüne koygan da kaytıp gitken. Hem bunun enisi abisinin iğne ikinci günü bargan, kilgen,
Алар кунакта булганнар, сөйләшкәннәр, гөрләшкәннәр, сыйлашканнар. Бу риваяттан шундый дәрес алыйк. Бер-беребезгә бармый башласак, менә шушы утын кисәге кебек пыскып, сүнеп калырбыз. Шуның өчен бергәләшеп, дөрләп янып, бер-беребезне җылытып, яктыртып, матур яшәргә насыйп әйләсен, кадәшләр. Рәхмәт барыбызга да. Бу балалар безнең бәхетле киләчәк. Рәхмәт барыбызга да игътибарыгыз өчен. Хушыгыз, сәламәт булыгыз, туганнар. Киләчәкнең бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның эчендәдер. Җирләрдән күкләргә ирешкән иң көчле тавыш ул балаларыбызга мәхәббәт белән типкән йөрәкнең тавышыдыр. Бөтен Башкортстан балаларын 29 июль көнендә Кыргыз-Мияка районы үзәгендә иртәнге сәгать 11-дә беренче мөселман балалар сабан туена колач ачып көтәбез. Балалар өчен махсус уеннар ва хайран тамаша күрәчәксез. Көтәбез, бергәләшеп килегез. Сүнмәсен үзебез кабызган мәхәббәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, Балкыш программасының дуслары, бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Һәр вакыт безнең белән калыгыз. Безне карарга вакыт табыгыз. Көтү кайткан вакыт булса да, сыер сауган вакыт булса да, вакытыгызны табып Балкыш программасын карарга онытмагыз. Безләрне карагыз, бергәләшеп карагыз. Кабат-кабат карагыз. Сезләргә, йөрәкләрегезгә дәрт, күңелләрегезгә Балкыш насыйп әйләсен.